Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бүген безнең программада Татарстан Республикасының халык язучысы Рабит Батуллага 85. Сез ил тарихын сакларсыз. Югалтмагыз, ташлап калдырмагыз, кирәгесе о мөмкин. Чөнки мин сезне 100 яшьлек юбилеймә чакырам, шул билетлар белән керерсез. Оренбургның Әсәкәй районында Төбәгара ак хисләр фестивале узды. Елдан ел үткәрү осталыгы арта бара. Кирип карап утырдым. Шушында күрсәтелгән чыгышларны. Бик матур. Казакстанда яшәүче ватандашларыбыз Сабан туен бәйрәм итте. Сабан туй бәйрәме җир шары була батлавын башлый. Борынгыдан килгән матур йоланы Казакстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Быел беренче чиратта казак теленең Кызыларда шәһәре. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам итте. Ул танылган язучы, драматург, публицист, мөгаллим, режиссер, тәрҗемәче, җәмәгать эшлеклесе. Саны китсәң бихисап һөнәр һәм белем иясе, милләтебезнең асыл улы. Быел Рабит Батулла үзенең 85 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Юбилей кичәсе Галиәскәр Камал театрында узды. Атаклы Щепкинчыны котларга замандашлары, дуслары, татар зыялылары килде. Татарстан Республикасының халык язучысы, Габдулла Тукай премиясы иясе Рабит Батулланың иҗат кичәсеннән безнең видео язма. Татарстан Җумһурият алдындагы казанышлары өчен орден медаль иясе. Кем соң ул Рабит Батулла? Иҗат кичәсендә төп сорауларның берсе иде бу. Төрле өлкәне кылычлаган шәхес, тистәләгән шәкерт тәрбияләгән мәгърифәтче, 1000-нән артык радио-телевидение тапшырулары әзерләгән, үз вакытында 3 театрның баш режиссеры булган кеше, 18 пьеса куйган драматург, 90 китап авторы Аксакал. Бит артист булса да күп нәрсәгә ирешер иде. Мәскәүдә театр училищесын тәмамлагач та хезмәт юлын нәкъ менә шушы академия театрында башлаган. Кеше үзенең сәләтен тикшерә. Ул үзе сыный, эзләнә. Кайбер вакытта аның булып та барып та чыкмый, 1-2 елдан соң туеп та китеп була. Мәсәлән, мин 3 театрда баш режиссер булып эшләгән кеше 2 ел. Артык түгел. Демәк, мине башка максатлар тарткан. Мин язучы. Мин 90 китапның авторы. Демәк, мин үземне тапканмын дигән сүз. Исән калган килүче, гасырлар буе кол булып яшәргә риза булучылар бар барыгызда. Бу Рабит Батулланың Сөембикә әсәреннән үзек. Татар халкы, милләт аның өчен иң борчыган тема. 90нчы елларда Татарстанның дәүләтчелеге һәм мөстәкыйльлеге өчен көрәш көннәрендә милли хәрәкәтнең алгы сафында була ул. Туры сүзле, хөр фикерле булуы өчен әсәрләрен бастырмаган заманнарда булган. Тик ул барыбер кыйбласына тугры кала. Соңгы арада әдәбиятны менә гел вакыт әсәрләр басты. Безнең милләт алдында нинди бурыч торганын оныттылар. Хөррият, мөстәкыйльлек. Безнең шул гына бурыч. Бу өлкәдән караганда Батулланың әсәрләренең күпчелеге менә шуңа хезмәт итә. Һәм мин аны хөрмәт итәм, ул тарихны еллар буе үзләштергән, төптән белә. Әле аны чыкмаган тарихи әйберләр бик күп. Аның истәлекләре үзләренә ни тора. Ул бик күп кешеләр белән очрашкан. Алар хакында язганда, ул инде аларның нәтиҗә көлкülе урыны да бар, мыскыл итмәй. Менә кешеләргә шәхес белән хөрмәт белән карый. Шул ягына. Һәм аннан Батулланың иң менә мин хөрмәт иткән ягы ул милләт улы. Татар өчен көрәшкән, татар өчен хезмәт куйган һәм хәзердә менә кыюлыгы белән теләсә кем алдында теләсә инде аудиторияда татарны яклап сүз әйтә. Шул юнәлештә инде фидакарлар эшли. Хөрмәтле Рабит Батулла, сезгә иҗат уңышлары, көч һәм илһам, сезнең тату һәм талантлы гаиләгезгә иминлек һәм бәхетле тормыш телим. Минтимер Шәймиев. Җәннәтемә кемнәр килгән? Иҗат кичәсендә Рабит Батулла төрле шагыйрьләрнең беренче һәм соңгы язган шигырьләрен яттан сөйләде. Тормыш юлы белән таныштырды. Алар арасында Гади Такташ, Хәсән Туфан, Дәрдемәнд, Мәҗит Гафури һәм бик күпләр.
Үзенә багышланган чарада да Рабит Батулла башкаларны аң белемгә өйрәтергә, татарның атаклы шәхесләре, аларның ачы язмышы белән таныштырып калдырырга тырыша. Ул шунда татар халкын агарту өчен, аңа үзенең тарихын аңлатыр өчен, аңа киләчәккә юл күрсәтер өчен махсус Ходай Тәгалә тарафыннан безгә җибәрелгән кеше шикелле. Ул энциклопедист шәһәр. Сәнгать өчен, әдәбият өчен, үзебезнең татар мәдәнияте өчен эштә һәр вакыт ул таләпчән булды. Кем генә аның каласында укып чыкмады икән дигән шикелле. Менә без үзебез инде университетларда укымасак, язучылар, шагыйрьләр булсын, ниләр, шулай ук аның шәкерте дип исәпли алабыз. Чөнки безнең арга менә татар кешесе, татар җегете нинди булырга тиешле. Ул бик киң карлы булырга тиешле, күпне белергә тиешле, кызыксынучан булырга тиешле. Үткән мираска бик каты җитди карарга тиешле. Менә Батулла безне шуңа өйрәтте. Рабит Батулла җыр телле, сүзгә тапкыр кеше. 7000-нән артык мәзәк яздым ди. Үз вакытында Казанның актерлар йорты каршында ШТМ, ягъни Шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесе дигән сатира театры оештырган. Шаяннар тапкырлар мәҗлесе шул хәтле популяр иде ул әйбит. Менә шул үзенең әсәрләрен сәхнәгә шуны чыгара торган иде ул. Ул вакытта ишекләр ватып керәләр, яки урын булмый торган иде. Менә ул Батулланың көче, ул аны сизә белгән, ул эстраданы белә. Үзе ул кино өлкәсендә дә, театр өлкәсендә дә, проза өлкәсендә дә, тәрҗемә мәсьәләсендә дә, тарихи әсәрләр мәсьәләсендә дә шул кадәр киң кеше. Без Рабитовга карап пьесалар язарга өйрәнгән кешеләр. Рабит Батулланың балалар өчен язган хикәяләре, маҗаралы әкиятләрен укып тыңлап, күпме татар баласы үсте. Язучының ике терәге, уллары да милләт өчен хезмәт итә. Бездән соңгы буын кемчә сөйләр? Яңгырар анда безнең киләр. Нурбек танылган биюче, хореограф, Байбулат режиссер. Бала кеше бит инде ул нинди гаиләдә үсә, ул әтисе, әнисе нәрсә эшли, ничек сөйләшкәнен сеңдереп үсә, нәрсә турында сөйләшкәнен, нәрсә укыганын яки укымаганын сеңдерә үз эшенә. Әле һаман да кайвакыт әтинең эш бүлмәсеннән клавиатура тавышы ишетелә, һаман да ул эшли, һаман да укый. Үтенечем бар. Сез билетларыгызны саклаңыз. Югалтмагыз, ташлап калдырмагыз, кирәгесе ул мөмкин. Чөнки мин сезне 100 яшьлек юбилеймә чакырам, шул билетлар белән керерсез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Төбәк-ара ак хисләр фестивале Әсәкәй район үзәгендә 17нче тапкыр узды. Ул Оренбург өлкәсенең татарлар иң күп яши торган районы. Мәдәни тормыш әлеге җирлектә кайный. Бу биредә гомер итүче актив милләттәшләр тырышлыгына бәйле. Фестиваль татар халкының гореф-гадәтләре, җырлары, моңнары, туган телебез саклансын, яшьләребез белсен дигән теләк белән үткәрелә. Төп максат фестивальгә яшь башкаручыларны җәлеп итү һәм аларда татар рухын уяту, татар телен үстерү. Тулырак бу хакта үз хәбәрчеләребез репортажы. Фестивальне Әсәкәй мәдәният йорты каршындагы Ялан халык ансамбленең бәхет бию төркеме ачты. Коллектив югары профессиональ ансамбльләргә охшап әзерләнгән. Биюләре, киемнәре, пластиклары, үзләрен сәхнәдә тотулары барысы да сыкланырлык иде. Аны сагынып алалар, конкурсантлар да барысы да белә, көтеп алалар. Максатыбыз балаларга, яшьләргә татар мәдәниятен таныту, иңдерү. Әле бу юнәлештә эшләргә дә эшләргә. Ел сайын фестивальнең форматы үзгәрә, шулай да туган тел номинациясе саклана. Безнең ак хисләр фестивале быел үзенең калыбына кайтты дип әйтергә була. Чөнки без 2005 елда башлаган идек 3 буын катнашучылары белән. Яшьләр өлкән буынга карап, тагы да тартылырлар дип уйлыйбыз. Телне күбрәк аңларлар, гореф-гадәтләрне дә күбрәк үзләренә сеңдерерләр дип уйладык. Милли идея белән сугарылган әлеге бәйгедә фольклор коллективларының саны да елдан-ел арта тора. Без үзебезнең әби-бабайларыбыздан калган татар моңлы җырларыбызны җырларга тырышабыз һәр вакытта да. Рәхмәт шушындый фестивальләр булганына, бик күңелле. Әнә шул татар сүзен, татар моңын, татар көйләрен саклап калыйк, яшьләргә үрнәк булсын, картайган көндә дә җырлап була.
Алмашта тәрбияләнә. 2021 елны без эшебез белән җыйналыштык та, әйдәгез трио ясыйбыз дип, шундый фикергә килештек тә. Менә шушы вакыттан без бергә эшебез йөрибез. Безнең яраткан җиребез Карали күземә, су юлы. Күрше Самар өлкәсеннән килгән Әлмира Саитова да Сөембикә җыры белән жюри әгъзалары алдында үзенең осталыгын күрсәтте. Әлеге елны фестивальдә сәләтлеләр арасында җырчылар белән бергә нәфис сүз осталары, биючеләр һәм музыка коралларында уйнаучылар булды. Шуларның берсе Нәүрүз авылыннан Нур гармунчылары. Фестивальдә иң кичкенәләр коллективы да Нәүрүз авылыннан Кояш бию төркеме иде. Әсәкәй мәдәният йорты каршында Ялан халык ансамбленең берничә бию төркеме эшләп килә. Шуларның берсе Йылдызның Астрхан татарлары биюе дә тамашачыларны битараф калдырмады. Минем өчен сәхнәгә чыгу ул җырны сөйләп бирү, кешеләргә җиткерер өчен шул мәгънәсен җырның. Сәхнәдән җырның яңгыраса, Фаида сәнгать мәктәбенә йөрүчеләрнең, бәйгедә катнашучы авыл осталарының эшләре сокландырды. Күргәзмәләренең төп бизәк темасы итеп чәчәк аткан алмагачларны алганнар. Төрле номинацияләрдә гаиләләре белән катнашучылар да аз түгел. Менә быел да Тамян авылы катнашты. Мин үземнең кызымы Шаймуратова Диананы алып килдем. Сара Садыкованың Сусол дигән җыры белән үзенең чыгышын ясады. Менә хәйбәгесен көтәбез инде. Шулай ук без күргәзмә алып килдек. Үзебезнең авылның уңган булган ханымнарның чиккән, теккән кул эшләрен алып килдек. Моны Әсәкәй халкы да бик яратып көтеп ала. Елдан ел осталык үткәрү осталыгы арта бара. Шулай дип уйлыйбыз инде. Менә быел кирип карап утырдым. Шушында күрсәтелгән чыгышларны. Бик матур. Жюри әгъзаларын яшь талантлар сөендерде һәм аларга иң яхшы җырчы биючене сайлап алу җиңел булмый. Ахисләр ул бит зур сәхнәгә бер адымда әле. Озак киңәшкәннән соң жюри әгъзалары сәхнәдә. Сәхнәдәгеләрнең берсе дә игътибарсыз калмады. Мондый фестивальләр зур чыгымнар сорый. Һәм аларны оештыру иганәчеләрдән башка мөмкин дә түгел. Оештыручылар Әсәкәй һәм өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте, район мәдәният бүлеге, мәдәният йорты. Татар шмәкәрләре җиңүчеләргә һәм катнашучыларга солы бүләкләр дә әзерләгәннәр. Гран-прины яулаучы Шәл бәйләдем җыры белән Әсәкәй мәдәният йорты каршында эшләп килүче Мизгел җыр театры булды. Оренбур ягы үзенең милләт пәрвәрлеге белән, шын татарлыгы белән аерылып тора. Һәм бу горурланыр өчен бик тә зур гамәл. Киләчәк 18нче фестивальнең дә максаты шул ук кала. Яшь башкаручыларны җәлеп итү һәм аларда татар рухын уяту, татар телен үстерү. Оренбур өлкәсенең Әсәкәй районыннан Фирүзә Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Казакстанда яшәүче ватандашларыбыз Сабан туен бәйрәм итте. Сабан туй бәйрәме җир шары булып атлавын башлый. Борынгыдан килгән матур йоланы Казакстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Быел беренче чиратта казак теленең Кызылорда шәһәре. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Сабан туйы Татарстан Республикасының барлык шәһәрләрендә һәм авылларында гына түгел, башка төбәкләрдә, хәтта чит илләрдә дә көтеп алынган, зурлап билгеләп үтелә торган бәйрәм. Бу инде милли бәйрәмебезнең халык арасында киң таралганын күрсәтә. Казакстанда яшәүче ватандашларыбыз да бу бәйрәмне киң кылач белән үткәрә. Кызылорда шәһәреннән Әтилә Төхбәтова дәвам итәр.
апатлауын башлый. Борынгыдан килгән матур йоланы Казахстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Быел беренче чиратта Казах иленең Кызылорда шәһәре. Биредә яшәүче татарлар үз рухын саклап, казакча да кунак итеп Сабантуйны ташлыйлар. Сабантуй тантанасы сөлге яулыклар ураган бәйрәм эләмен күтәрү белән ачылып китте. Бәйрәм кунакларына һәм оештыручыларына сәламләү сүзе белән Кызылорда өлкәсенең иҗтимагый үсеш идарәсе җитәкчесе чыгыш ясады. Баршаңызды сыр елде еңбек пен достыктың, бірлік пен татулықты ту еткен Қызылорда облыстық татар этномәдени бірлестігінің Сабантуй мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Җирле юла буенча шәһәр администрация вәкиле Сабантуйында чүлмәкне ватырга тиеш. Бу бик җаваплы эш, чөнки ул быел нинди уңыш булачагына бәйле. Алмазбек Исмаханов куелган бурычны бик яхшы үтәгән. Аннары Сабантуйның иң ямьле өлеше җырлы биюле концерт дәвам итте. Кызылорда өлкәсендә 1000 ярымга гына якын татар яши, шуңа да карамастан, алар татар халкының байлыгын саклап калырга һәм аны үсеп килүче буынга тапшырырга тырышалар. Быел да традиция буенча Сабантуй май аенда уза. Бездә бик иссе була. Шуның өчен без ай аенда гел үткәзәбез. Бу инде үзегенчә Сабантуйыбыз бик матур, бик яхшы үткән кебек. Кунаклар килде, Казаннан кунаклар килде. Сабантуе ул халык күңел ачулары гына түгел, туганнары, дуслары һәм якыннары белән очрашу урыны. Быелгы Сабантуйны бөтен халык сагынып көткән, ә кемдер бәйрәмгә беренче тапкыр килгән. Первый раз на Сабантуе или раньше уже были? Что понравилось? Я в первый раз на Сабантуе. Мне много всего что понравилось. Песня, танцы, игры, соревнования. Мне очень понравилось. Сейчас я буду ходить каждый год. Мен Сабантуйга 4-нче мәхәббәткә килдем. Минем абыйма, бабайга сәлам. Исәмсез Сабантуй бүген бик яхшы үтте. Сезнең Сабантуй белән без котлыйбыз. Бүгенге концерт программасы мәсәкүләм номерлар белән баетылган иде. Алар арасында татар һәм заманча биюләр, шулай Кызылорда шәһәренең татар үзәге ансамбленең һәм бәйрәм кунакларының вокаль номерлары да шактый булган. Әлбәттә, тамашачылар өчен иң зур бүләк Татарстаннан килгән артистларның чыгышлары. Рәхмәтләр яусын Казанның килгән өчен. Бик яхшы Сабантуй үтеп ята. Аллага шөкер, көндә матур. Бөтенсе айбат. Киләчәктә дә милләттәшләребезгә зур иҗади уңышлар телибез. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Кызылорда шәһәре, Казахстан. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 20 елга шигереп, республика телевидениесенең тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып, Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Информацион программалар әзерләүче редакция һәр каналның умыртка баганасы кебек кабул ителә. Шуннан да алар гаять мөһим эш башкаралар. Менә бүгенге көндә шушы вакытта булган кадрларны сезгә тәкъдим итеп, хәбәрләр, новости редакциясе ничек урнашкан иде. Алар үзара ничек аралашалар, ничек эшне алып баралар. Мөмкин булган ул вакытта кайбер кешеләрне, кайбер редакторларны күрсәтербез. Хронометраж держим. На вид это абсолютно нормальные люди. Все они заняты своими делами, работой. Они жизнерадостны и полны энергии.
Всех их связывает одно – место, откуда нет возврата назад. Уж если попадешь туда, то навсегда. Они неизлечимо больны. Ваши девушки хотят телеканала «Новый век»? И диагноз у них один – телевидение. Haberlerini, новостini al barışlarının kaybilerini ko'rsatibmiz. Şunsı sevinçli, ol vaqtda işlegen kaybilerler eli bugün de ekranda anık görəbiz. Bu da sevinçli. Тизден Татарстан Халқы Республика күнін бәйрәм итәчәк. Татарстанда әлеге бәйрәмгә бик күп спорт чаралары багышлана. Мәсәлән, башкалабызның хезмәт резервы спорт базасында бокс бәйгеләре уза. Бокс бәйгеләре уза. Биредә 1985 һәм 1987 елларда туган яшүсмерләр көчнаша. Инде хәбәр иткәнебезчә, шушы көннәрдә Франция башкаласы Париж шәһәрендә җиңел атлетика буенча дөнья чемпионаты уза. Анда Россия җыелма командасы составында бер генә Татарстан атлеты, Чаллыда шөгыльләнүче Гөлнара Сәмитова катнаша. Минулла Чинкин җитәкчелегендә шөгыльләнүче Гөлнара Россия чемпионатындагы киртәләр аша 3 һәм 5 метрга йөгерүдә чемпион исеменә иреште. Франциядә спортчыбыз икенче дистанциядә йөгерә. Финалга чыгу мөмкинлеге бирүче ярышларда Сәмитова 6нчы урынны яулаган. Бу исә аңа финалистлар исемлегенә керергә мөмкинлек бирде. Татарстан Халкы Республика көнен бәйрәм иткәндә Гөлнара Сәмитова дөньяның иң көчле спортчылары белән бәйгеләрнең финал өлешендә старт алачак. Республикабызда авиамодель спорты белән мавыгучылар саны арта бара. Хәзер республикабыз укучылары Россия күләмендә генә түгел, Европа буенча да яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Шушы көннәрдә Владимир шәһәрендә авиамодель спорты буенча узган Россия Федерациясе чемпионатында да кече һәм өлкән сыйныф укучылары алдынгы урыннарны яулап кайтты. Россиянең 20 төбәгеннән килгән командалар арасында безнең спортчылар беренче урынны алды. Чемпионаттан соң якташларыбыз Россия җыелма командасы составында Европа чемпионатына юл алды. Ул Польшаның Демблин шәһәрендә узган иде. Бу ярышларда Россия җыелма командасы 3нче урынга лаек булды. Таймерлы модельләр төрендә татарстанлылар кабат беренче урынга чыкты. Ә менә шәхси зачетта башкалабызның 96нчы мәктәбендә укучы Алексей Бурдов Европа чемпионы исемен яулады. Хөрмәтле спорт сөючеләр, сезгә җиткерә теләгән спорт яңалыклары шуның белән тәмам. Сау, сәламәт булыгыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әле ТНВ каналының информацион программалары турында сөйләү киләчәктә дә дәвам ителер дип уйлыйм. Чөнки әле бик күп мәсьәләләрне менә шул вакытта ничек булган, шулай күрсәтү, аны бүген искә төшерү минемчә бик урынлы булыр. Татар иле олуг дәүләт, алтын урда варысы. Синдә телем, синдә динем, милләтемнең тарихы. Татар иле шанлы дәүләт, күпме яуда чыныктың. Утта янмый исән чыктың, суда батмый калыктың. Рәис Габдулла шигыреннән өзек белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Сау булыгыз.